Хәниф Әгъләм улы Әхкәмов. Сез кем? Балтач районы? Балтач районы Көндәшле авылыннан, әйе. Башкортстаннан. Башкортстаннан хәрби э, хезмәтнең ние офицер запасы. Нәрсә әйтергә телисез сез безгә Мишәр үзәге турында Башкортстанның Балтач районындагы? Без үзебезнең йорт урыныбызны э, бирдек авылның уртасында сквер төзергә дип инде. Шуннан соң әти-әниләрнең үзебезнең нәсел әйберләрен сандык, әйме, гөбе, кашна барчасын да авылда музей ачабыз дигәч, көндәшледә калдырдык. Алар бездән сорамыйча иткәннәр дә биргәннәр Балтачка, Мишәр үзәгенә. Анда Айрат э, Сираев дигән бер кеше оештырды анда. Әйме. Хәзер инде ул сөйләде инде. Менә бу ди, мишәр сандыгы ди, әйме, күрәсезме ди, анда орнаментлары ди, мишәрнеке ди, әйме. Ул андый орнаментлар кайда гына юк, бөтен җирдә, бөтен кайда татар яши. Әйе. Шуннан соң тагын нәрсәләр, кашналарны, балан, малан дип инде менә мин бик риза түгелмен. Үзебезнең нәсел дән килгән әйберләребезне шул музейга биреп, әйме, безнең әйберләребезне кулланып, монда Мишәр үзәге дип, әйе, монда ал э, киләчәктә моны әйләндерергә мөмкиннәр уже башкорт әйберләре дип тә мин шулай уйланам. Мин уем бар, Алла бирсә, кайтып, үзебезнең әйме нәсел әйберләрен кире кайтарып, кире алып, вот, алырга исәбем бар, исәбем бар. Менә шулайрак. Менә сез ничек карыйсыз инде ул мишәрләр аерым халык дигәнгә? Бернинди мишәр аерым халык булмаган, гомер буе без татар дип аталдык. Э, туу турында таныклыкта инде әби-бабалар да инде әйме. Шуннан соң ул теге э, мишәр ул аны элеккеге Пенза мишәрләре дә үзләрен мишәр дип йөртмәгәннәр икән, белә-белә белдек, татар дип йөрткәннәр, әйме. Шуннан соң мишәр, мишәр э, татар булып йөрдек, паспортта да татар, мишәр дигән сүзне белмибез дә иде. Әйе. Шуннан соң безнең авылда аптырагач инде башкорт булып языла башладылар. Шуннан соң бер елны переписка килгәннәре башкортлар, без башкорт булып язылмыйбыз, мишәр булып язылабыз дип аптырагач инде. Шуннан соң инде мәктәптә дә теге көчләп кертә башлагач, башкорт теле инде укытучыларга каршы булды. Урыс теленә күчтеләр инде. Хәзер безнең мәктәптә, Көндәше мәктәбендә хәзер Э, күрше Кураш авыл укытучылары урыс халкыннан булган укытучылар укыта инде. Менә бетте мәктәптә укыту, тәрбия бирү үзебезнең ана телебездә инде. Э, Сез нәрсәдән чыккан дип уйлыйсыз менә бу мишәр дип йөрү, каян килеп чыккан? Мин аны белмим инде, килеп чыгуын, әйме. Ну, кеше белән сөйләшү бар бит инде. Кайдан килеп чыккан? Ул теге мине э, кем әле Айдар инде бренд дип уйлап чыгарды. Имеш, чокалының чокырыннан чыккан чакта чичияләр, чәйничә, менә безнең мишәр сөйләшүе дип инде әйме. Вот. Шуннан соң балан безнең мишәрнеке генә икән, баланны пешерәләр. Мари да, чуаш та, урыс та барысы да пешерәләр. Балан бит инде, балан. Бездә балан дип әйттеләр, аны малан дигәне. Хәзер инде тагын Ә ул, мәсәлән, ул э, мишәр үзәген оештыручылар үзләре кемнәр соң? Мишәрләрме, татарлармы? Э, әле алып баручысы Әйме, э, ул хатын-кыз Көндәшле авылыннан чыккан Айгүл. Ул гел башкача менә алып бара агитациядә. Без татарлар түгел икән, татарлар түгел икән. Менә шундый линия алып бара ул Айгөл дигән. Көндәшле кызы, көндәшле кызы. Әйттем, мин аңа яздым, мине удалять итте инде менә. Әйе. Нигә? Нигә? Белмисез сез тарихны ди. Мин беләм, диде. Аңа китаплар Уфадан кайтарганнар күп итеп. Уфа галимнәре теге Куштырнактагы. Шуларны укый да укый. Шуннан соң, ну, эш урыны бар әйме, кемгәдер хезмәт итәргә кирәктер инде. Шулайдыр бит. Ә Сираев? Ә? Сираев кайда? Сираев ул Ирландия биюләре оештырып йөрде инде. Егетләр белән Ирландия. Хәзер инде ул бер эштән икенче эшкә йөри торган кеше икән инде. Вот. Шуннан соң бер язган именно улын ирлата урысча инде мин әйтәм, татарча шигырьләр өйрәт улыңа мин әйтәм, ни дип әйттем дә инде. Белер, белер диде инде. Шуннан соң вот, урысча гына ул. Әнгам абый Әтнәбаевны да белми. Сорап яздым, мин әйтәм, беләсеңме, кем ул ди? Кем ул ди? Менә бу Сираев Айдар. Тәтешлене белми ул татар әдәбиятында. Мин бераз йомшартып яза башлагач, рәхмәт диде. Ой, сез ничек уйлыйсыз, менә кая, нәрсәгә шулай татарлар шулай, мин башкорт, мин мишәр дип йөри икән, ни сәбәпле? Башкорт дип язылучылар безнең авылларда вузга керү өчен, әйме, вот. Шуннан соң кайбер авыл кешеләре белән кайткач сөйләшәм. Без бит Башкириядә яшибез, башкорт булырга тиеш дип инде ничектер аңгыралык. Мин әйтәм, Чувашиядә татарлар яши бит инде. Берсе дә чуваш булып язылмый, мин әйтәм. Ә ничек инде? Вот. Ну бит эшкә урнашырга да яхшы дип башкорт булып язылгач ди инде. Әнә шулай китә иде инде. Шуннан соң үземнең мисалда гына әйтәм, 8 классны тәмамлагач, Салаватка бардык, индустриаль техникумга поступать итәргә инде. Хәзер приемный комиссиядә документларны хатын-кыз кабул итте инде. Менә моны күчереп яз әле диде. Автобиография булган икән ул. Әйтмәде төзәтеп язырга. Анда татарин дигәнне башкир дип язасы калган икән. Диктантны яздык, диктантны мин бик матур эшләп язам иде. Икелә куйдылар да бетте. Соңыннан аңладым. Башкорт булып автобиографиягә төзәткән булсам, үтеп кенә китә идем. Менә шундый хәлләр иде. 60 ел. Соңгы җан исәптә ничек булды? Басым булмадымы? Мин сөйләштем, әйме авылларда барыбыз да язылдык ди, әйме татар дип язылдык ди. Берничәсе мишәр булып язылган инде, мишәрбез дип инде. Анда ике бармактан не инде. Шуннан соң бу Айдар, Айдар ни килгәч инде, кем Сираев җыйган да, көндәшле авылларын җыйган да, безнең укытучы хромкасын алып килгән, менә мишәр җырлары дип, менә шулай үзләрен нитеп инде, әйе, мишәр булып күрсәткәннәр инде. Ул бит сөйләшүдә генә түгел. Сөйләшү. Анда Богдан авылы, Тимкә авылы, Шокалы авылы, әйме, Уразай, Көндәшле, менә 7 авыл безнең анда бер чамада сөйләшәбез инде. Вот. Ә Балтачка безнең бернинди элек-электән бабайлар катнашы булмаган. Без Караидел ягына караганбыз. Байкыбаш ягына безнең ниебез. Ә монда күчеп куйганнар да. Безнең йорт урынын биргәч, әйме сквер төзергә дип бушлай бирдек тә инде. Бөтен әйберләребезне, әти-әнкиләрне, әби-бабалардан калган бөтен җиһазларны музейда көндәшле ачабыз дия калдырдык. Болар тотканнарда Балтачка җибәргәннәр. Ни, теге Айрат Сираев анда тиз генә мишәр үзәге ачты инде. Бездән сорамыйча итеп биргәннәр дә хәзер ромбик мишәрние, шуннан соң тастымал мишәрнеке, башна мишәрнеке, бөтенесе мишәрнеке. Бөтенесе мишәрнеке. Озакламый башкортка әйләндерәләр алар, башкортныкы дип. Соң бит инде гарьләнмичә, ә без, минем энеләрем, туганнарым бар бит инде. Алар Үзбәкстандагы Омскида туганнарым шуны күргәннәр, әйме, абый, нишләп анда ул музейда безнең сандык, нишләп анда безнең әйберләр, әйме, кире кайтарырга кирәк, әйме, безнең ул бит алтын бәясе тора ул, безнең гаиләнең әйберләре, әйме, алар. Ә ул хәзер теге татарга каршы хезмәт итә булып чыга име? Ул татарга каршы хезмәт, татар сүзен әйтү юк анда, ул ни, Айгүл дигән көндәше кызы. Якын да китерми татар сүзен. Булмаган, татарлар булмаган дигән нәрсә була инде. Хәзер хәзер менә укыдым күрсәтермен дигән теге э, пересланный сообщениелар бар бит инде. Менә башкортча язылган теге койрыклы, анда өтерле әллә инде шигырьләрне җибәрәләр дә инде. Менә кая бара дөнья.